Мин Габгади авыл кызы. Татар гаиләсендә, татар авылында, татар мөхитендә тәрбияләнеп үстем. Илһам сорап килми. Ул сорап килми һәм сорап китми. Әгәр дә синең текстың җаныңнан чыкмаган икән, күңелең биреп язылмаган икән, халык андый текстларны кабул итми. Андый җырлар узак яшәми минемчә. Мин күбрәк үземнең эшләремне, текстларымны төнлә язам. Миңа тынлык кирәк, мин тынлыкта гына эшли алам. Эстрадада гына түгел, гомумән бер-береңне аңлау, бер-береңә карата хөрмәт, якыннарны саклау, якыннарга карата җылы мөгамәлә, дуслык темалары җитми миңа калса. Сүзләр ки белән языла, киләргә туры килгән үзенә аерым махсус сүзләр бар. Буларны тоемлап, аңлап алырга гына кирәк. Ашыктан ашык әңгәмә Мәйдан каналында 16 июнь кичке сәгать 8-дә.